Эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе дәвам итә. Студиябез кунаклары Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театрының әйдәп баручы артистлары Альбина Гайзуллина һәм Булат Гатауллин. Исәнмесез, кунаклар! Исәнмесез. Сөйләшүебезнең темасы, яңа театр сезоны ачылышы. Кариев театры аны нинди яңалыклар белән каршы ала? Беренчедән, без тамашачыларыбызны җәйнең соңгы атнасын театрыбызда каршы алырга тәкъдим итәбез. Без тамашачыларыбызга Корт, Супер кияү, Мәхәббәт күгәрченнәре һәм Ак чәчәкләр спектакле ләрен тәкъдим итәбез. Бу инде легендар спектакльләр сезнең театрыгызның, әйе. Алга таба. Спектакльләребезгә рәхим итегез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Җәйнең соңгы көннәре рәхәт, күңелле үтсен. Бу инде безнең бәйрәм көннәре дә бит әле шәһәребездә. Әлбәттә. Әлбәттә, Кариев театры белән бергә үткәрергә язсын бәйрәмнәрне. Һәм инде алга таба безнең сезон ачылышы көтелә. Бу безнең быел 35 нче юбилей сезоны. Һәм без аны Йосыф спектакле белән ачырга дип уйлап торабыз. Ә шулай ук инде премьералар да көтеләдер, әйеме? Әйе, премьералар көтелә, алар күп булачак, алабирса. Алдагысын гына әйтеп китик, ундүртенче-унбишенче октябрьдә бик көтелгән премьера безнең театрда, ул инде Ромео һәм Джульетта. Аның режиссеры Илсур Казакбаев. Эшләр башланды инде һәм без дә бик зарыгып көтәбез премьераның көннәрен. Әле премьера алдыннан, әлбәттә инде, сез безгә килерсез, бу турыда тәфсилләбрәк сөйләрсез. Әйе. Кариев театрын без әле бик күп төрле фестивальләрдә катнашучы буларак та бик яхшы беләбез. Инде чакырулар килә башладымы? Чакырулар бар һәм алар күп, Аллага шөкер. Менә инде без 9 сентябрь көнне зур балалар фестивале кысаларында Тверь шәһәренә барачакбыз, Аллабирса. Бу фестивальнең кураторы Сергей Безруков. Һәм без анда Екатерина Гороховская куйган Мио, минем Мио спектаклен тәкъдим итәчәкбез, Аллабирса. Һәм уникенче сентябрьдан башланып китә Апас, Тәтеш, Буа мәдәни дуга дигән халыкара сәнгать фестивале. Һәм безнең театр шулай ук бу фестивальдә катнаша. Монда инде безнең 34 нче сезонның премьерасы Алтынчәч спектакле катнашачак, режиссеры Резидә Гарипова. Һәм шулай ук безне бик зур гастрольләр көтә. Зур гастрольләр Бөтенроссия программасы кысаларында без, Алла бирса, Севастополь шәһәренә юл тотачакбыз бер атнага. Анда инде без Ләйлә Мәҗнүн, Кәҗүл читек, Хикмәт әкиятләре һәм Матур Сити спектакльләрен тәкъдим итәчәкбез. Ә сезнең театр иң яшь театр, шулай булгач инде яңа йөзләр дә һәрвакыт күренеп кенә тора. Быел да шулай булыр микән? Быел да шулай булыр бәлки, ләкин әлегә Инде яратып өлгергән, бераз таныш булган йөзләр быел күбрәк балкыр. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без инде, әлбәттә, сезгә уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт.